Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба койбыр темалар турында. Тагын бер машина кую урыны юкка чыгачак. Хәзер шәһәрдәшләр машиналарын кайда калдырырга тиеш. Шалдан чыгу юлында җир өсте кичү төзелеше дәвам итә. Бирдән нинди үзгәрешләр көтелә һәм төзекләндерү эшләре кайчан тәмамланачак? Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 37 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалыда коронавирусның тагын 6 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 2 апрельгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 19493 очрагы теркәлде. Аларның 16510 терелгән, 91 узган тәүлектә. Коронавирус пандемиясы август айында тәмамланырга мөмкин. Бу хакта Россия кулланучы хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәте вәкилләре хәбәр итте. Белгечләр фикеренчә, мондый үзгәрешләр күп кешеләрдә иммунитет барлыкка килү белән мөмкин булачак. Әмма COVID-19 сезонлы авыру булганлыктан көзен илдә инфекция юктыручылар саны янә артырга мөмкин. Өстәвенә бу чорда кешеләр ялдан кайта һәм бер-берсе белән ешрак аралаша башлый. Шуңа да табиблар битлекләрдән йөрү антисептик белән юыну һәм кеше күп булган урыннарда дистанция сакларга кирәклеген искәртә. Шалда тагын бер машина кую урыны юкка чыгачак. Әлеге хәбәр социаль челтәрләрдә пәйда булды. Бу юлы Сүзә бистәсендә урнашкан парковкаларның берсе турында бара. Тулырак алдагы материалда. Әлеге Зәп бистәсендә урнашкан стоянка җирле халык арасында күптәннән популяр. Социаль челтәрләрдәге мәгълүматларга караганда, Сорман тракты һәм Фоменко проспекты киселешендәге территорияны торак йорт төзү өчен караганнар. Парковканы төзелеш компаниясы сатып алган инде дип хәбәр иттеләр. Шалы халкы мондый идеяга шикләнеп карый. Шәһәрдә машина кую урыннары җитми, ишек аларында урын аз. Во дворе машину ставить негде. Многоуровневые стоянки отсутствуют. Куда ставить машину? На стоянке машина будет в безопасности. То, что сейчас творится с нашим транспортом во дворах, на газонах, на дорогах, это никуда не годится. Для руководителей города и республики это вообще очень большой минус. Стоянка, как бы ты заплатил, у тебя место есть, ты туда машину ставишь, и она у тебя, ты будешь спокойно за нее в безопасности будешь. Машина кую урынын бетерү турындагы мәгълүматларны объект рәисе кире какты. Моннан тыш ул әлеге территорияда төзелеш эшләре планлаштырылуы турында беренче тапкыр ишетә. Стоянка работает, никаких переговоров ни с кем не велось, никто ничто продавать не собирается. Поэтому нет вопросов, это кто-то ввел кого-то в заблуждение просто и все. Әлеге автостоянка тирәсендә торак төзелеше алып барыла, шуңа күрә түләүле парковка бердә яшәүчеләр өчен уңайлы булачак һәм әлеге аны бетергә җыенмыйлар. Машина урыннары арендаторларына борчылмаска киңәш иттеләр. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Александр Кощеев, яңалыклар. Шалдан чыгу юлында җир өсте кичү төзелеше дәвам итә. Төзекләндерү эшләре сәбәпле М7 Идел трассасында берничә сәгатькә хәрәкәт чикләнде. Эшләр төнге машиналар күп булмаган вакытта башкарылды. Тулырак хәбәрчебез материалында. Бу урында җәяүлеләр аз түгел, янәшәдә бакчалар урнашкан. Монда зебра бар, әмма барлык автомобиль йөртүчеләр дә анда тукталырга һәм җәяүлеләрне үткәргә теләми. Бу урында киресенчә тизлекне арттыручы машиналар күп. Загружена дорога, но бывают и случаи несчастные. В прошлом году женщину здесь сбили. Загружена дорога, а больше что? Я же здесь не живу, но в огород хожу каждый день, утром и вечером. Җир өсте кичү юлы төзелеше тулы куәтенә бара. Ул халыкның барлык төркемнәре өчендә. Шул исәптән аз хәрәкәтләнүче гражданнар өчен дә уңайлы булыр дип вәгъдә итәләр. Планда пандуслар белән аерым керү урыны каралган. На данный момент на опоры наземного пешеходного перехода установлено пролетное строение длиной 24,6 метра. На пролетное строение установлен металлический каркас для последующего его остекления. В ближайшее время специалистами будут выполнены работы по устройству прохожей части, монтажу лестничных сходов, перильного ограждения и освещения. Объектны бу елның сентябрында тапшырырга планлаштыралар. Лилия Гатина, Руслан Бекмухаметов, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Шолы шәһәре мэры Россия мэрлары рейтингында 8-нче урынны алды. Исемлек рейтинг мәгълүмати коммуникацияләр үзәге һәм Россия Федерациясе хөкүмәте каршындагы финанс университеты тарафыннан 2021 елның 1 кварталы нәтиҗәләре буенча әзерләнгән. Ноэль Мәгъдиев рейтингта 3 позицияга күтәрелгән. Исемлекне исә Мәскәү башлыгы Сергей Собянин җитәкли. 2-нче урында Казан мэры Илсур Метшин, 3-нчедә Төмәннән Руслан Кухарук. Шолның Сенши карате клубының яш спортчылары Ульянда узган бездән башка бер кемдә төбәкара турнирында 2-нче урынны яуладылар. Ярышлар Совет гаскәрләрен Афганистаннан чыгаруга багышланган иде. Призерларны хәрби хәрәкәт ветераннары бүләкләде. Сенши спорт клубы яш каратистларның медальләр һәм грамоталар белән бүләкләделәр. Чараны Татарстан Республикасы ДАСАФ автомобиль гаскәрләренең тарихы һәм сугышчан Дон музее белән берлектә үткәрделәр. Знаменательное событие в истории нашей страны, которые дети должны знать и которое должно воспитывать в них вот именно военно-патриотическое воспитание. Это очень важно для наших детей. Поэтому мы сегодня пригласили сюда ветеранов Афгана, и, то есть, чтобы дети видели, приобщались ко всему этому. Турнир онлайн форматта узды. Ярышларда 3 илдән һәм Россиянең 19 төбәгеннән спортчылар катнашты. Два вида соревнований – это именно ката и кихон. То есть основные движения, которые все дети, занимаясь традиционным карате, изучают. Ну, готовились мы очень серьезно. Было около 2 месяцев подготовки, потому что дети, которые у нас сейчас участвуют и присутствуют здесь, некоторые начали вообще в сентябре, в октябре этого года. Бүләкләү вакытында балалар медальләр генә алып калмыйча, сугыш хәрәкәтләре ветераннары белән дә аралаштылар, аларның тарихларын ишеттеләр. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Популярные инфракрасные керамические обогреватели в Набережных Челнах. Московский проспект 128/9. Теплоэлектроцентр. Скидки и доставка на сайте esk16.ru. Ищите сиделку для близких? Тысячи жителей Татарстана выбирают для своих родителей Центр содействия. Не разрывайтесь между семьей и тяжело больными родителями. Мы поможем, даже в самых сложных ситуациях. Наша работа – забота о ваших близких.